Гомеребездең һәр мизгеле, йылы, айы, көне һәммәбездән дә билдәле йолаларның үтәлүен талап итә. Ә инде тормышыбызның һәр бер көне, хатта ният максаттарыбызда ошо борын-борындан килгән халкыбызның йолаларына бәйләнгән. Халкыбызның йола фольклоры мизгел, гаилә һәм көнкүреш йолаларына бүленә. Бүгенге көндә ошо матур йолалар хакланып килә икән, был бик тә һөенечле күренеш. Улар бүген безгә рухи дөньябызды тәрәнрәк аңларга ярдәм иткәндәй кебек. Без бүген һезнең игътибарыгызга халкыбызның матур йолаларының береһе Ямгыр теләү йолаһының бер өлешен тәкъдим итәргә булдык. Менә без бүген кызлар белән бергә йыелышып, ямгыр теләргә матур әйек буена йыелышып чыктык. Яйдың матур көндәрендә килдек ямлы әйеккә, яйдың матур көндәрендә килдек ямлы әйеккә. Һау сәсрәтеп һибешергә, яңгыр яу тиктеләргә. Һау сәсрәтеп һибешергә, яңгыр яу тиктеләргә. Ой, кыздар, бигрәк эсе бит, нишләргә икән, тынып та булмай бит. Эй, Ходаем, кыздар, ниндәй эсе бит, Бөтен нәмә бит яландарда, бөтен нәмә көйүп бетте бит инде. Еләк емештәр, ул сәскәләр, бис кипте. Кыздар, беләһегезме, озак яңгырлар яумаганда борын инәй өләсәйдәр, үзләре теләп-теләккә сыккандар. Янәһе көмеш яңгыр яуһын да, күк йөзендә төрле төстәге яйгыр нурлары калкын өчен. Элек кыздар бит менә элекке йола буенча озак яңгыр яумай торһа, өләсәй инәйдәр, кара каданды елгага апсыккандар да, әйбәт, шунда түнкәргәндәр. Курбан салгандар, хәер садака таратып, Ходайдан һорагандар, теләктәр теләгәндәр. Кыздар, тагыла Һабан һавы бишү йылаһы бар икән. Уны инде язгы сәсүдәр тамамлангач, яңгырдар яуһын, иген үсһен дигән теләктә һау һибешкәндәр. Кыздар, әйдәгез әле. Без дә теләктәр теләп. Теләктәр, яңгыр һорап, теләктәр теләйек. Әйдәгез. Эй, Ходаем, яңгыр бир. Эй, Ходаем, яңгыр бир. Көнгә бир. Һәр теләгән кешегә бир. Ямгыр апай, яу, иләкләп, силәкләп. Ямгыр апай, яу, без булайык, һау. Илдә булһын именлек, ердә йиңһен изгелек. Ямгыр әйдә яу, иген үсһен тау, арыштан бойдайдан, без теләйбез Ходайдан. Кыздар, әйдәгез әле, без дә яңгыр сакырып, һау һибешеп алабызмы? Әйдәгез. Kızlar, yeteriga tövlanıp öttük bitinde. Ayda gidelim, kimin gelse, kulaklarım kimi bütkense, yırla, beyip, dilfirle balayı gali. Уйнап ятар гармуныңды күтәрелһен күңелдәр. Уйнап ятар гармуныңды күтәрелһен күңелдәр. Уйнап көлеп йырлап бәйеп үтһендердән гомерләр. Уйнап көлеп йырлап бәйеп үтһендердән гомерләр. Әйе кыуы бигрәк матур төбе ташлыга күрә. Әйе кыуы бигрәк матур төбе ташлыга күрә. Күгәрсендә кызлар матур кара кашлыга күрә. Күгәрсендә кызлар матур кара кашлыга күрә. Әйдә басайык әле, бергә басайык әле. Әйдә басайык әле, бергә басайык әле. Күңелләр бабыл булһын,
diye bakayı gale. Dillerimiz kabul bulsun diye bakayı gale. Dillerimiz kabul bulsun diye bakayı gale. Kızlar yamgır kile. Yamgır. Kızlar kabul buldu. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Haydi, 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 haydi,